Укытучылар көненә берәр кызыклы сюжет төшерү максатында район мәгариф бүлеге юлламаһы буенча Тләүмбәт мәктәбенә юл алдык. Бында укытучылар нәселен дәвам итүче, картаһы, өләсәһе, әсәһе юлынан барусы, физика һәм математика укытучыһы Айгөл Фәргать кызы эшләп йөри. Уның үзләре буенча югары белем алып кына укытучы булып китү мөмкин түгел. Буның өчен ошо һөнәргә ия булып туырга кирәк. Мәктәп тормышынан башка үзен күз алдына килтерә алмаган Айгөл Фәргать кызы белем менән бер рәттә укучыларга кирәкле кәңәштәр бирә, уртак тел табып, уларның күңелләрен бушата. Каждое лето мы отдыхали у бабушки с дедушкой. Мои бабушка с дедушкой, так как учителя, то когда встала дилемма, кем же мне стать, я, по сути, никакой профессии другой не видела, это только профессия учителя. И поэтому, но у меня в 9 классе появилась мечта, я хотела стать врачом, но знала, что я биологию не сдам. А ведь в то время было как? В один вуз только можно было поступить, да, и ошибки невозможно было совершить, потому что мой дед был директором школы, а я была самой старшей внучкой, и я его ни в коем случае не имела права подвести. И тогда я, конечно, у меня была дилемма, вот я говорю, мединститут или педагогический институт. И, конечно, я прекрасно понимала, что в медицинский я не поступлю, и пошла я в педагогический институт на физико-математический факультет. Физику, математику хорошо очень знала. И, конечно же, я сдала экзамены. И вот, знаете, такая интересная это произошла. Мой дедушка пошел со мной в тот день, когда должно было зачисление. Значит, мы приходим, начинаю искать свою фамилию. Значит, я читаю вот так вот по вертикали, смотрю, моей фамилии нет. Мой дедушка стоит рядом, я старшая внучка. Моей фамилии нет. Все, у меня внутри буря эмоций. Думаю, все, я подвела, я не знаю, что делать, плакать или что. Дедушка рядом. Потом я поняла, что я неправильно прочитала, начала читать по горизонтали и нашла свою фамилию, что я поступила. Теперь у меня опять внутри такая буря эмоций, потому что я не хочу оставаться, я плачу, потому что мне охота домой. Я же деревенский житель, а тут город большой, мне было очень трудно. И у меня вот такая дилемма. Вот я и поступила, у меня радость внутри, но с другой стороны у меня такое отчаяние, потому что мне придется на 5 лет остаться здесь. Вот так вот я поступила, и мой дедушка был горд, что я поступила, конечно же, его внучка старшая на физико-математический факультет. Я поступила в Башкирский государственный педагогический институт в городе Уфе. Значит, я отучилась там 5 лет. После того, как я отучилась, пришла на работу в свою подгорнскую родную школу, где я ее закончила. Значит, отработала 1 год, поехала в Мелеузовский район, и там отработала учителем физики 2 года. Потом снова вышла замуж в свое село и вернулась в свою родную школу. Там я проработала 20 лет, наверное, да, и волей судьбы получилось так, после того, как начали вот школы закрывать, наша школа осталась начальной, и мне пришлось, вот меня пригласили в Тлеумбетовскую среднюю школу, потому что я тут уже, уроки физики вела, вот. Вот, теперь я 5-й год уже работаю здесь учителем математики и учителем физики. Готовлю детей вот к государственным экзаменам. Очень люблю свою профессию. И вообще считаю, что учителем может стать человек, это призвание. Это не профессия, это призвание. Надо быть учителем, потому что это родиться что ли. А просто стать учителем это невозможно, потому что надо полностью, целиком отдаваться своей работе. Кызының кәңәшчеһе булган Башкортстан Республикаһының мәгариф алдынгыһы, тәҗрибәле педагог Маргарита Әхмәт кызы узак елдар укытучы һөнәренә тогры була. Хезмәт юлы сырында төрле райондарда, авылдарда эшләргә туры килә. Хатта Казакстан яктарында балаларга белем тарата ул. Олатайым, өләсәйем Дианчура районынан, Байыш авылынан, әнием шунан. Әнием дә укытучы бит инде, әтием дә укытучы. Без дә, мин дә укытучы. Минем
Кыдым укытусы мында шу мәктәптә укыта хәзер. Безнең әниемнең 5 бала, 6 балаһының араһыннан тагыла бер укытусы бар бит инде. Аның кызы укытусы. Ну, әтием физик-математик булган. Мин дә физик-математик, минең кызым физик-математик. Менә Чишмә районында эшләгән Илмардамда тоже физик-математик. Без булай Тәвәккәл авылда туып үскәнмен. Иптәшем дә шуннан ук. Мин дә 6 бала, 5 бала әсәһе. Ну, мин хыяллана торган идем инде. Я укытучы булам дип, я йөрсе булам дип. Әмма йөрсе булып булманы. Мин 11 класста Оренбург өлкәһендә биттем. Новотроицк калаһында 11 класста. И шунда Уфала институт искусств бар икән дигәннәр. Шунда хат яздым. Мин әйтәм, нисек кирегә дигән шулай дип һорап язгастым. Миңа җавап килде. 17 яшьтән алабыз дип. Миңа 17 яшь юк иде. Шуннан ул хыялды ташланым да. Без институтка кирегә булдым инде мәктәпкә укытырга. Әмма мин начальник класс балаларын укытырмын дип хыяллана идем инде. Новотроицкида килеп, без воспитательләрне сыгардылар инде. Анда производственное обучение була торган иде бит инде. И безгә экзамен Орске калаһындагы институтка алабыз, шунда килегез дип әйттеләр инде. Миңа анда барга килмәне, мин өйгә хагына торган идем гел. Каникул хайын кайтып йөри торган идем, шулай булгастан мин сразу инде кайтыптым да, шул институтка барам дип кайткан идем. Физматка кирдем нигә? Сертамакта физматты беттем, 5 ел укып инде, физик-математический. Иптәшем киткән инде эшләргә Казахстанга. Шуннан шунда аның артынан китәргә бардым да, и анда эшләй башладым. Мин анда көтеп тордылар, укытучы булмаган физик-математик. Сразу весь физика-математиканы урта мәктәп булгастан, шул физика-математиканы весь бирделәр бит инде. Эшләй башладым. Ул эшне мин бик ярата идем. Ну, балаларды нигә яратканмындыр инде, может быть. Аның турында уйламаным, шул эшләнем инде нисек. Шуннан Казахстандан без Башкирияга, Башкортстанга кайттык. Башкортстанда сразу инде гел рус мәктәбендә эшләнем. Рус мәктәбен беттем бит инде. Рус шул 5 бала булгастан, сразу иптәшемә әйттем инде, эшкә урынлаша, урта мәктәп булган. Рус телендә балаларды укыта башладык бит инде. Балаларды рус телендә укытырга туры килә дип әйттем бит. Мин үзем русча гына сөйләшкән. Укытучыга бик слишком требовательна была к речи учителя. Шуның өчен рус мәктәбендә генә эшләй алам мин. Шуга рус мәктәбенә барабыз дип, Корнеевка, Мәләвез районында Корнеевкада эшләй башладым. Шуның Корнеевканан инде монда мына шул үдәдән Күгәрсен районына кайттык. Иптәшемнең атаһы белән әсәһе картлар ине, аны карарга дип кайттык бит инде бер уйлаһаң. Ну, алар юк, без һеҙҙең ҡарауығыҙҙа нитмәйбеҙ, беҙ мөхтаж түгел дигән тинеләр бит инде. Үҙегеҙ нисек теләйһегеҙ, ҡайҙа теләйһегеҙ, шунда эшләгеҙ тинеләр. Йөрөп, эҙләп, күп эҙләгәс, иптәшем шу подгорныйҙа эш тапты. И мин шунда урта мәктәпкә эшләргә килдем инде. Знаете, я же руководителем была школы все равно. Завучем долго, все годы работала. Все годы. Зам по воспитательной работе. Приходилось очень много встречаться с родителями. И самое главное для учителя – это, во-первых, требовательность к себе, соблюдение педагогической этики. Об этом сейчас речи не идет, конечно. Вот. И первое, главное для учителя помнить всегда, что для каждой матери, где его ребенок самый любимый. Вот это. Об этом помнить надо. Если это помнят, тогда и контакт будет хороший. Вот. А учителям желаю сейчас
пожелание мое какое, чтобы у них было огромное терпение надо сейчас. Терпение главное. Потому что очень трудно работать сейчас с детьми. Это я знаю по себе, по работе моей дочери. Конечно, раньше авторитет учителя был очень высокий. А сейчас каждый суслик, агроном Тейлервит, каждый родитель – учитель. И это очень тяжело работать учителям. Профессионализм, речь и любовь к детям. Вот это самое главное. Помнить, что все равно, что бы ни было, все равно они готовят будущее нашей страны. Это сейчас очень важно. Вот сейчас, именно сегодня. Я так думаю. Ну а так, всем здоровья крепкого. Пенсионерам, моим коллегам, таким пенсионерам, как и мы, как и я, здоровье главное. Здоровье. Чтобы любили, внуки любили, чтобы больше внимания оказывали немножечко хотя бы. Вы знаете, вот сейчас у нас школы нет в Подгорном. Всегда приглашали на линейки. Мы же все равно остались в душе учителями. И нам хочется видеть счастливые лица детей. Счастливые дети. Чтобы было у детей. Какой бы там ни было, все равно. И, да, я забыла сказать. И мамы самые хорошие у детей. Мамы, родители тоже самые хорошие. Как для родителей дети самые лучшие, ихние дети. Какие бы ни были родители, их мамы и папы самые лучшие. Вот это самое главное должен помнить каждый учитель. И вот тогда контакт будет, и тогда пойдет работа. Яз айында 100 яшен тултырган Советтар Союзының халык мәгарифе алдынгыһы Мүкәррәмә Ибраһим кызы шулай ук бар гомерен укытучы һөнәренә арнап яшәй. 38 ел дәвамында ошо юсыкта эшләгән Мүкәррәмә инәй балалар укыта. Партия өлкәһендә, мәдәният тормышында, дөйем алганда барлык җәмәгать эшләрендә әүдем катнаша. Өйдәге эшләремде тик төнгә карай гына башкара инем ди ул. Минем атайым татар яныкы. Әсәем Оренбург Каргалыһыныкы. Калым түләргә кулынан кимәгән, шуңа күрә атайым 30 яшенә тиклем өйләнмәгән. Шамытахар дигән кешенең кызына 2 яу булып инеп, шунда эшләп 1922 елда мин туганмын. Анан соң атайымды без бәләкәй вакытта күчерделәр Ергәйш авылыннан Байыш авылына. Без калган гомеребезне шу Байыш авылында үткәрдек. 11 яшымда сыгып киттем Җеншурага укырга, 40 километр ул вакытта бөтә районга бер башкорт мәктәбе, бер рус мәктәбе Җеншурала. Башкорт мәктәбе булды Абзанда, рус мәктәбе булды Исәнгулда. Шун Абзанга килеп укыгастым, кайттым, хәзер унда бетереп кайткан инем. Мин кайда барырга да белмәйм. Атайым сыраз әйтте, без 9 бала, кызым асыламайым ди, мин һине артабан укыта алмайым тине. 45-нче елның 31-нче гыйнварында килдем мин Тәвәкәнгә. Ул вакытта ат бер нәмә дә юк, ат белән барып алып кайтты мине. Таныштык та шунда. Чөнки шулай килеп сыкты, мин тормышка сыга торган егете белән астыланышып кына йөрим. Бер дә күрмәгән, белмәгән кешегә тормышка сыктым да киттем шунда. Ләкин яңгышман, иптәшем бик әйбәт булды. Монда килгәчтен бер ел кыш яттым эшләмәенчә. Шул хәзер кыен булды эшсез яту. Шан 2нче елга шул нигә Тәвәкән мәктәбенә нәшәнни классларда укыттым. 1нче класста 32 бала ине. Бер нимә юк, алифба юк.
бір алама әлифба табып алып, утыр лise балаға шуны түні бойына отырып, дәфтәргә үйрәнә торган хәрефләрне язып апарайым. Шул язып апарган хәрефләрем белән укыттым, 38 баланан 2 класста калды, калганнары күсте. Мен әйтәм, 2 класста эшләү рәхәт хәзер, анда программалар җиңел, дип куанып кына йөрәһәм, аннан килделәр дә, һез былтыр 1 класста бик әйбәт укыттыгыз. Менә хәзер 1 класста 32 бала, тагын 1 класста бирделәр киттеләр. Миңа тагын 1 класста эшләнем. Анан иптәшем геолог битинде, ул мен укытучы булмайым тиенде. Шунан bir вакытны моны эшкә сакырдылар. Колхозда эшләп бирәйин, ул кайткастын ук сабата килде, нигә сыгып та китте колхоз эшенә, ятманы өйдә. Шунан моны кайыпка вечерний школа асканнар икән, шуңа директор итеп җибәрделәр. Ул кайыпта эшләне, мен авылда эшләнем. Икенче елына кайтып эшләнелә, анан иптәшем китте укырга ушны. Истәрле тамакка, математика факультетка. Мен 2 бала, әби, бабай белән өйдә торып калдым. Иптәшем партура гине. Оның китүе булды, мине партура китеп файланга куйдылар. Менә Губайдулла, не белән Рахимов Губайдуллага, Губайдулла Фарис белән мен 2 ел эшләп калдым анда, партура булып. Әйбәт эшләнем, райкомдала белделәр, райкомдала күрделәр. Бәлки бер яңгыр хатын кеше не булган кала. Партура булган кала, шулай фашуты булганмы инде, кем белә. Райкомда белделәр, Аллага шөкер. Эшләгән җиремдә бер вакытта әрләнмәнем алай. Тормыш иптәше Әхмәт Кинягали улы менән 6 балага гомер бүләк итәләр. Матур тәрбия, тиешле белем биреп, авыр заман булуга карамастан, уларның һәр береһен аякка бастыралар. Кызганыска каршы, бер кызларын иртә югалталар. Бүгінгі көндә инде күптән үзләре олатай өләсәй булган яхиндар тормышта үз урынын тапкан, туган иленә хезмәт итеп, гөрләтеп дөнья көтәләр. Әсәләре янына еш кайтып, хәлен белешеп торалар. Балаларым укытучы һөнәрен хайлаганга бер вакытта ла каршы килмәнем. Укытучы хезмәте ул эшләй белгән кешегә бик әйбәт, чөнки алар кешене тәрбияләйләр. Кешене тәрбияләү ул бүтән нимәгә караганда ла кыйынрак. Мин үзем шулай гына хәзер әби булып утырганда тәвәккәлдә эшләнем, клубтан кайтманым. Театрда да уйнаным, концертларда да катнаштым, йырланым. Йөгердем инде, йөгердем. Әби, бабай, 4 бала бетәһенә өлгердем, Аллага шөкер. Төнге минем өйдәге төнге эшем менә кер юу, идән юу, улар гел сәгать төнге 2-нән һуң булды. Чөнки мин төнге 2-гә тиклем уже клубта тигендә монда таптым. Үземдә өйдә торһам мин укытучы итеп исәпләмәйем. Чөнки укытучы ул булырга тиеш кеше арасында. Бетәһенә Аллага шөкер. 2 улымның да яхшы эшләгән өчен медальлары бар. Затрудовой нимә? Ул кызым. Затрудовой доблесть. Икеһенең дә Аллага шөкер, бөтәһе әйбәт эшләнеләр, бер вакытта ла йөземә кызылык китермәнеләр. Шуның өчен дә бер җирдә язып куйганмын. Ни? Тормыш юлым хикәлтәле булды, тиз генә үтеп булманы. Ләкин һич кенә лә үкенмәйем, тормыш гомерләрем бушка узманы. Мына тигән балаларым үсте, кызылык китермәне йөземә. Бөтәһенең дә тоткан урыны бар, кәрәкле кешеләр илемә. Туган авылыма кайтканда да кешеләргә туры карайым. Бөтәһен дә уйлап карайым да мин бәхетле дип уйлайм. Әйткәндәй, Исхаковтар һәм Яхиндар нәселенең дөйем укыту стажы 500 елдан ашып киткән. Әлеге көндә уларның изге эшен ейәнсәрләре һәм бүләсәләре дәвам итә.